Biz mine jua başladık hazır. Әкренләп жуып бетерербез, Алла бирсә. 1 сентябрьгә өлгертерсез дип уйлыйсызмы? Тырышабыз. Көйіктегі алгоритм деп аталған бұл лицейда түзіліш тамам, хәзер ішкі эшләр бара, аны нибары 5 айда сафка бастырдылар. Сложность была в сроках, потому что... Иң катлаулысы җитешү иде. Төзелешне 10 мартта башладык. Татарстан президенты күрсәтмәсе буенча 1 сентябрьдә мәктәпне ачу бурычы куелды. Юктан түгел мәктәп һәм балалар бакчасы җитмәү көйік халкын иң борчыган мәсьәлә. Яңа мәктәп 1200 балага исәпләнгән. Гаризалар күп булу сәбәпле 2 сменада эшләргә җыйналар. Родители очень просили эту школу. Мәктәп күп кеше яши торган җирдә төзелде. Аны зак көттеләр. Балаларны җыя башлыйбыз дигәч, беренче көннәрдә гариза язучы булмады. Төзелеп бетәчәгенә шаммадылар. Бина төзелә башлагач, бер көндә 400 кеше гариза язды. Хәзер бездә 1300 бала, кайберләре 2 сменада укыячак. Беренче класслар 10 булачак, мәктәпнең үз спорт заллары, технология, аш-су осталыгы сыйныфлары, 2 бассейны бар. Әлеге лицейда мөмкинлеге шикле балалар өчен аерым шартлар тудырылган һәм сүз хәзер махсус лифт белән махсус бәдрәф турында гына түгел, ә менә шушындый махсус утыргыч турында. Физкультура дәресләрендә әлеге балалар менә шушындый утыргыч ярдәмендә менә шушылай килеп суга төшә ала. Әлеге лицейда шундый 2 үзенчәлекле бала укыячагы билгеле инде. Бистә халкы шатлыгын яшерми. У меня 3 детей. Минем 3 балам бар, 14 һәм 10 яшьлекләрен бу лицейда укытырга гариза яздым инде. Вот он 4 класс идет, она на следующий год. Улым 4 сыйныфка бара, кызым киләсе елга укырга керәчәк. Очень тяжело, особенно когда был мороз. Казанга йөрергә авыр иде. Транспорт бөкеләре булганда бигрәк тә бала арып кайта. Хәзер мәктәп якын булгач, түгәрәкләргә барачак. Элек моңа вакыт калмый иде. Лицейда 100 укытучы белем бирәчәк, мөгаллимнәрнең күбесе көйек халкы. Димәк, мәктәп өлешчә халыкны эш белән тәэмин итү проблемасын да шишә. Питрәч районыннан Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.